Хөрмәтле милләттәшләр, газиз дин кардәшләребез, кадерле мөэмин мөселманнар, инде юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, Аллаһ Раббыбыз кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, Лә илаһә илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, әлбәттә инде шөкрана һәм инде рәхмәт сафларына басып, килгән һәрбер адым саен изге гамәлләрне язып, Аллаһ Раббыбыз безнең хата-кимчелекләрне гафу әйләсә иде дип изге теләкләр белән, изге догалар белән барыгызны да без инде ярдәм эшенә сезне күрергә бик шат. Аллаһ Тәгалә кылган изге гамәлләрне, укыган намазларыбызны, тарткан тәсбихларыбызны, чалган корбаннарыбызны, биргән садакаларыбызны, кылган хаҗларыбызны Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә кабул кылып, бездән разый булып, янә шулай инде итагатьле һәм инде туры юлны безгә күрсәтеп, барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, нигъмәте һәм инде бәрәкәте булсын. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Коръәни Кәримдә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барчабызга да мөрәҗәгать итеп, һәрвакыт әйтә, Эй иман китергән бәндәләр, ягъни менә бу тормышта ниндидер гамәл, шулай бит инде, ниндидер юнәлеш күрсәтә һәрвакыт. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә менә бу тормышта хәләл җефетләргә карата һәм инде шулай ук Әни, әти-әниләргә карата булган нигъмәтләр һәм инде булган хокуклар турында Аллаһ Тәгалә янә шулай Коръәни Кәримдә безгә бәян итә. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дәвам итеп әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Ва'будуллаһ. Ягъни иң әүвәл менә бу тормышта без Аллаһ Тәгаләгә ышанып, гамәл һәм гыйбадәттә булырга тиешле булабыз. Ягъни иң беренче адым менә бу тормышта ул Аллаһ Тәгаләгә ышану. Ышану, ягъни гыйбадәт кылу. Һәм инде бу тормышта ышану, гыйбадәт кылу, янә менә бу тормышта Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләргә буйсыну, ул гыйбадәткә керә. Аллаһ Тәгаләне зикер әйтү, Ураза тоту, намаз уку һәм янә шулай менә бу тормышта изге гамәлләр кылу, ул бөтенесе гыйбадәткә керә. Чөнки Расулыбыз әйтә, иннәмәл әгъмәлү бинният, һәрбер эш нияттән тора. Һәм инде изге ният белән, максат белән адәм баласы ниндидер изгелек ясый икән, һичшиксез ахирәткә ул изге гамәлләр тупла дигән сүз. Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, "Ва'будуллаһ ва ла тушрику бихи шәй'a." Ягъни иң беренче адым ул Аллаһ Тәгаләгә ышану. Әгәр дә без Аллаһ Тәгалә ышанабыз икән, без дөрес юлда дигән сүз. Икенчедән Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу булган ләззәтне, тәмен ди, сизә торган адәм баласы, мөмин мөселман кешесе Лә түшрику бихилли шәйә. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә бер кашан тиңдәш кылмагыз ди. Ва ла түшрику бихи шәйә Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген, бер икәнлеген аңлап, чөнки менә бу тормышта төрле бәла-казалар, афәтләр, кайгы-хәсрәтләр бар. Һәм адәм баласы уйлый башлый, карале, ни өчен менә бу газап миңа, бу авырлык миңа гына дип, әлбәттә инде, адәм баласы уйлый башлый. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, ниндидер авырлык килеп чыга икән, һичшиксез ул сынау. Ул имтихан безнең өчен. Һәм инде мөмин мөселман кешесе менә бу булган иман байлыгын югалтмаска һич бер кайчан да тиеш түгел. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген, бер икәнлеген, ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, анарга тиңдәш бер кайчан да китерми. Һәм янә шулай Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә: "Ва бил валидайни ихсана". Һәм инде бу гамәлләрне кылып, ата-анага ди мәрхәмәтлек белән, шәфкатьлек белән һәрвакыт анарга аларга карагыз, чөнки менә ата-ана хакы бу тормышта бик мөһим. Аларның Менә бу тормышта булган балага карата вазифаларны үстереп, тәрбияләп, әлбәттә, әти һәм әни кешесе менә бу тормышта бик кадерле. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бу хакта әйтә. Ата-аналарга карата рәхимле булыгыз ди. Алар өчен дога кылыгыз. Чөнки әни кешесе менә бу тормышта билгеле бик әһәмиятле роль уйный. Чөнки инде Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килә бер кеше һәм сорый, бу хадисне бөтенебез беләбез. Һәм әйтә, менә хөрмәткә лаек була торган кеше хакында миңа хәбәр бирче, я Расулаллаһ дип әйткәч, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап йөзен әйтә, синең газиз әни ди. Уммук. Сумма ман? Я Расулулла, әнидән соң кем дип, янә бу сорауны кабатлый. Расулыбыз әйтә, уммук, синең әни. Һәм өченче мәртәбә шул ук сорау һәм шул ук җавап. Сумма ман, сумма абук. Һәм инде аннары әти ди. Шуның өчен җәмәгать кадерле булган әти Һәм инде әни кешесе, алар һәрвакыт югары дәрәҗәдә. Янә шулай менә безнең менә бу тормышта хатын-кызлар, балалар, хәләл җефетләр, ягъни аларның да хокуклары бар, чөнки инде менә җаһилият чорында Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм янә шулай караңгылыктан яктылыкка илтүче маяклы юл Булып, менә бу булган бик кабахәтле гамәлләрне туктатты. Чөнки инде барыбыз да беләбез, терләтә килеш, әгәр дә инде хәбәр килсә, кыз туды дип, аны күмә иделәр. Шуның өчен җәмәгать менә бу тормышта Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, Коръәни Кәримдә дә ир кеше һәм инде хатын-кыз Аллаһ каршында алар тигез ди. Әмма дә ләкин без беләбез, Аллаһ Тәгалә Адәм баласын парлап яратты. Һәм инде Адәм алейһиссәламны барлыкка китергәч, Ләззәт, тәм һәм тынычлык булсын дип, һаваны барлыкка китерә. Шуның өчен җәмәгать, менә бу тормышта безнең төп асыл хәләл җефетләргә карата һәм инде әниләргә карата, янә гомумән алганда безнең кардәшлек мөнәсәбәте ул булырга тиеш. Чөнки Аллаһ Раббыбыз менә безгә шуны аңлата. Һәм тормышны ничек алып барга икәнлеген һәрвакыт Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең тормышы белән безгә аңлата. Һәм инде тормышның нәтиҗәсе һичшиксез Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, без бу сүзне инде ишетеп беләбез. Әлхәмдулилләһ дип Расулыбыз әйтә, аля хубби Айша. Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтә. Шөкер кыла. Чөнки Гайшәне яраткан, аның белән тормышны алып барган һәм инде тормышта булган мизгелләрне искә төшереп, Аллаһ Тәгалә рәхмәт әйтә. Шуның өчен җәмәгать безнең әти-әниләр шулай бит инде исән чакта риза бәхиллекне алып, алар вафат икән, һичшиксез дога кылып, чөнки әни кешесе ул нинди кеше икәнлеген сорау куйсак, без барчабыз да беләбез. Әни кеше ул һәрвакыт бала өчен дога кыла. Һәм инде газиз булган әниләрнең догалары пәрдәсез кабул кылына. Шуның өчен җәмәгать әниләрне кадерләп яшик. Янә шулай безнең кыз балалар бар, аларны дөрес итеп тәрбияләп, тормышка шулай бит инде алар әзер булсын дип, менә безнең төп максат шул. Шуның өчен Алла субханаһу ва тааля, хөрмәтле мөмин мөселманнар, Хатын-кызларга ди карата булган мөнәсәбәт һичшиксез бик мөһим. Аларны кыерсытмагыз ди. Начар сүз дәшмәгез. Һәм инде үзебезгә нинди менә таләп куябыз, шулай бит инде безнең белән ничек аралашсыннар. Җылы сүз белән, җылы караш белән, шулай ук без дә аларга карата шул ук гамәлне эшләргә тиешле булабыз. Янә шулай менә бу тормышта Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, хатын кыз ул кабыргадан яратылган ди. Аны турайтам дип сындыра күрмәгез ди. Шуның өчен менә бу тормышта кайбер очракларда әлбәттә ир кеше дә, хәләл җефет тә ул ишетеп, рәхмәт әйтеп, ярдәм кулын сузып, тормышны алып барырга тиеш. Аллаһ Тәгалә менә Коръәни Кәримдә болай дип әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Иннал муъминина вал муъминати вал муъминина вал муъминат. Аллаһ Раббыбыз безгә әйтә, һичшиксез мөэмин булган һәм мөэминә булган хатын-кызлар, ягъни гамәл кылучы, гыйбадәттә булучы Аллаһ Раббыбыз менә бу аятны безгә китерә һәм әйтә. Иннал муслимина вал муслимати вал муъминина вал муъминати вал канитина вал канитат вас садикина вас садикат вас сабирина вас сабират. Ягъни менә бу тормышта һичшиксез ислам динен риза була торган ирләр һәм хатын-кызлар Аллаһ Тәгаләгә ышанып яшиләр. Янә шулай хатын-кызларга карата ир кешегә карата булган итагатьле һәм инде янә шулай менә бу тормышта сабырлы һәм инде янә кылган изге гамәлләрне ирләргә һәм хатыннарга да Аллаһ Раббыбызның һичшиксез әҗре савабыдыр ди. Һәм сабыр итүче ирләргә, һәм сабыр итүче хатын-кызларга. Янә шулай Аллаһ субханаһу ва тааля күңелдә булган түбәндәге булган әйткән сүзләрне вә күрсәткән урыннарга, ягъни ирләр һәм хатыннар зәкят вә садака бирәләр ди. Намаз укыйлар, ураза тоталар ди. Ягъни Аллаһ Тааля һичшиксез хатын-кызларны һәм инде ирләрне бер тигез күрсәтә безгә. Шуның өчен, җәмәгать, Аллаһ Раббыбызның кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, безнең хәләл җефетләрне, хатын-кызларны, әниләрне хөрмәтләп, хәерле, изге догалар белән яшәп, аларга карата миһербанлы, җылы сүзләр әйтеп, хәерле гомер итәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һичшиксез без беләбез, менә әгәр дә без ниндидер изгелек ясыйбыз икән, менә бу изгелек безгә кире кайтачак. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән бер-беребезне хөрмәтләп, хәләл җефетләрне, балаларны һәм инде янә шулай әниләрне хөрмәтләп, алар өчен дога кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә барчабызга да насыйп итсен. Чөнки алар, җәмәгать, безгә иң якын кешеләр. Чөнки әгәр дә без соңга калсак, әниләр безне көтә. Әгәр дә инде без итә итүк китсәк, кызлар безне озата. Әгәр дә инде без вакытында килсәк, Янә шулай безнең хәләл җефетләр матур караш белән каршы ала. Шуның өчен җәмәгать менә бу кешеләр иң якын һәм инде алар белән һәрвакыт безгә җиңел, чөнки алар безне һәрвакыт көтә. Һәрвакыт ихтирам белән каршы алалар. Шуның өчен җәмәгать аларны хөрмәтләп хәерле гомер итәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Вассамиан дуа.